Soqsu мәктәбендә болуыбыз белән бик шатман. Садри Максуди, Әхмәт Кадри Максудилар, алар Таш авылында туып үскәннәр. Мин үзем дә Таш авылныкы. Шуңа күрә минем шәҗәрәмнең исеме атала халкым тарихының бер тамчысы дип. Һәр нигезнең, һәр авылның, һәр каланың үткәне бар. Гыйбарәт алырлык мирасның калганы бар, киткәне бар. Гырур сүз әйт сырасалар, ни кавемнән, нинди җирдән, киләчәккә аек карар, үз тарихын анык белгән. Тарих һәм халык бер-берсеннән аерылгысыз төшенчәләр булар. Һәр ил, шәһәр, авылның, хәтта аерым бер нәселнең үзенчәлекле үткәне, тарихы бар. Борынгы заманнардан ук татар халкында ата-баба нәселен, җиде буынны белү изге бурыч булып саналган. Мөселман булган кеше үзенең әти һәм әнисе ягыннан булган җиде буын бабалары рухына дога укырга тиеш була. Шуңа күрә дә ил агалары, аксакаллар үзләренең нәсел агачын тизегәннәр һәм үз руларының кабатланмас тарихын язып барганнар. Шәҗәрәсен тизегәннәр, киләчәк буынга яткәр истәлек калдырганнар. Әйе, җирәк булган өлкәннәр, буыннар чылбырын эзелмәслек нык җепләрдән бәйләргә тырышканнар. Җиде буын, буыннар бәйләнеше, шәҗәрә. Бу сүзләр тирән мәгънәгә ия. Гади генә әйткәндә, шәҗәрә ул нәсел ыруының кемнән башланып, ничек тармакланып китүен күрсәткән кулъязма истәлек. Анда ата-бабалар исемлеге, нәсел тарихына бәйле вакыйгалар теркәлгән. Фәнни нигездә билгеләмә биргәндә, шәҗәрә генеалогик язма, туган тумачалык, һәр шәхеснең тормышы һәм кылган хезмәтләре хакында мәгълүмат алып була торган тарихи чыганак ул. Нәсел ыру тарихы белән кызыксыну дөньядагы күп халыкларда күзәтелгән. Шәҗәрәләр белән шөгыльләнү һәм аны белү төркиләрдә, гарәпләрдә, германнарда киң таралган. Шәҗәрәләр белү әле язу белән таныш булмаган гасырларда ук күп халыкларга мәгълүм була. Галимнәрнең язуларына караганда, Тын океан утрауларында яшәүче халыкларда хәтта 80 буңа нәсел тарихларын белгән кешеләр бар икән. Иң элеккеге шәҗәрәләр күпмедер дәрәҗәдә энциклопедик характерда була. Татар шәҗәрәсе тарихы 16 гасырда башлана. Язма шәҗәрәләр саналган һәм алар дәүләт архивларында тупланып барганнар. Шулай итеп, татар югары катлаулары гаиләләрендә шәхси нәсел тарихлары язылган кулъязмалар булган. Бүгенге көндә шәҗәрәләрне өйрәнгән вакытта менә безнең Әхмәт Кадри, Садри Максуди, ларның шәҗәрәләрен сез күбегез таныш инде аның белән. Әмма ләкин минем бүгенге көндә әйтеп китәсе килгән сүзем Әхмәт Кадри һәм Садри Максудиларның Низаметдин хәзрәтнең икенче улы Сәләхетдин Максуди турында. Димәк, аларның нәселен зур сөйләп тормыйм инде, аларның нәселеннән кемнәр чыкканлыгы турында әйтеп китәсем килә. Сәләхетдин Максуди Ташлу авылында 1869 елда Низаметдин хәзрәт һәм Мәфтуга абыстайның икенче улы булып дөньяга килә. Башлангыч белемне әтисеннән һәм бабасы Гайнетдин хәзрәттән алгач, укуны дәвам итәргә, абыйсы кебек Казанга китми, хуҗалыкта ярдәм итәргә һәм үсә төшкән аны алып барырга кеше кирәк булганга өйдә кала. Сәләхетдин абзый 1895 елда Ташлуга якын Чыршы авылындагы кибетче Хәсән кызы Мәхирә туташка өйләнә. Аларның 1897 елда Бәдретдин исемле уллары, 1901 елда Фәхирә, 1906 елда Сабира һәм 1910 елда Разия исемле кызлары туа. Сәләх абзый Максуди башта әле Ташлуда вакытта тирә-як авыллардагы аяк киемнәре тегә белүчеләргә күн товарларын Казаннан алып кайта. Алардан итек, китек, кәвеш тегә. Шул рәвештә гомер иткәндә 1885 елда бабасы Максуд, улы Гайнетдин хәзрәт һәм 1900 елда әтисе Низаметдин хәзрәт вафат булгаштан Ташлудагы ине ябып, ул Казанга күчә. Шуннан соң революциyaдан соң Сәләх абзый Казандагы хөкүмәт тартып алган илләрендә кызларын калдырып, кире Ташлу авылына кайта. 1923 елда нефт заманында яңадан үз илләренә Казанга китә. Сәләх абзыйлар Ташлуда торганда улы Бәдретдин кышын Казан университетының медфакында укый. Җәйләрен Ташлуга кайтып, Усал авылындагы спецзаводта медпунктта эшли. 1921 елда Казан университетын тамамлый, врач була. Укып бетергәч, Казандагы поликлиникада эшләп зур авторитет казана һәм берничә тапкыр
китап яза, тәрҗемә итә һәм бастырып чыгара. 1930 елда Мәгърифә Бадамшина исемле сәүдәгәр гаиләсендә үскән кызга өйләнә. Ул хисапчы була. Аларның 1931 елда Наил исемле һәм 1936 елда Камил исемле ике уллары туа. Бәдретдин Максудовны 1941 елда Ватан сугышы башлау белән фронтка алалар. Ул анда лазарет начальнигы була. Сугышта яраланганнарга терапевт һәм хирург һөнәрләре белән врачлык итү ярдәм күрсәтә. Күп орден медальләре белән бүләкләнә. Сугыштан соң Гедовода доцент булып эшли. Шуннан пенсиягә чыга. Бәдретдин әфәнде белән Мәгърифә ханымның беренче уллары Наил 1931 елда туып үсеп, Казандагы авиация институтын тамамлый, инженер була. Ул КАИда аспирантураны тамамлый, техник фәннәр кандидаты була. Казанның энергетика институтында укыта. Хатыны Эмма Самат кызы Казандагы педагогия институтында чит телләр факультетын һәм аспирантураны тамамлап, инглиз теле буенча кандидатлык диссертациясын яклый. Хәзерге вакытта чит телләр кафедрасы мөдире. Максуд бабаның 5 улыннан берсе Гайнетдин, таралган нәсел içinde 60лап егет һәм кызлар үсә. Бәдретдин абыйның икенче улы Камил музыка. Әти-әнисе дөрес тәрбияләү нәтиҗәсендә нәкъ абысы Наил шикелле туган җанлы, яхшы кылыклы булып үсә. Ул 1974 елда Казан шәһәрендә Финанс-икътисад институтында кибернетикада укыта. Сәләхетдин Максудиның улы кызы Фахире 1901 елда туа, Казандагы гимназияны тамамлый, һөнәре буенча язу машинисткасы. 1926 елда югары белемле юрист Валиев Салихка кияүгә чыга. Аларның 33 елда Гадил исемле уллары һәм 36 елда Найла исемле кызлары туа. Гадил Казан университетының физика-математика факультетын тамамлый, оптика механика заводында эшләгәндә Мәскәүгә чакырып алалар. Шунда ул эшен дәвам итә, техник фәннәр кандидаты, аннары докторлык диссертациясын яклый. Наилә Казанда педагогия институтын тамамлый, балалар тәрбиячесе булып эшли. Сәләхетдин Максудиның икенче кызы Сабира урта белемне Казандагы мәктәпләрдә алып, финанс курсларында укый. Госбанкта хисапчы булып эшләгән чакта 32 елда Гомәр Усманов исемле хисапчыга кияүгә чыга. Аларның Илдар һәм Рауил исемле уллары, Разалия исемле кызлары туа. Рауил 36 елда туа. Ул Казандагы педагогия институтының физкультура факультетын тамамлый, эшләү дәверендә РСФСРның атказанган укытучысы дигән исемгә лаек була. Хатыны Светлана Муратова да педагог. Ул даже Конго һәм Лаос дәүләтләрендә барып, берәр ел рус телен укытып кайта. Салих абзый Максудиның икенче кызы Разия 1910 елда туа. Белем алгач, финанс курслары бетереп, Госбанкта хисапчы булып эшли. 30 елда Габдулла Мөхәммәтҗановка кияүгә чыга. Шамил Альфред исемле уллары үстерәләр. Улы уллары Шамил медицина докторы. Ул мәктәптә бик тырышып укып, урта белем алгач, Казанда медицина институтын тамамлый. Аспирантураны да уңышлы бетереп, медицина фәннәре кандидаты була. Бир авыруларыннан дәвалау буенча эшли. Шулай ук аның хатыны Гүзәл ханым да зур уңышларга ирешкән педагог, педагогия фәннәре докторы исеме бирелә аңа. Разияның икенче улы Альфред стоматолог була, аның хатыны Диләрә экономист. Бу укымышлы гаилә хөрмәтле туганнар арасында гына түгел, милләтебезгә якты йолдызлар кебек нур истәп яши. Соңгы вакытта алар түбәндәге дәрәҗәләргә ирешкәннәр. Шамил Абдулович Мөхәммәтҗанов медицина фәннәре докторы булган хәлдә Татарстан Республикасының атказанган врачы исеменә лаек була. Татарстан Дәүләт Советы альтернатив рәвештә депутат итеп сайлана. Гүзәл Валиева Мөхәммәтҗанова педагогия фәннәре докторы, профессор, атказанган фән эшлеклесе. Россия Федерациясе махсус урта белемнәр институтының директоры, Халыкара социаль юридик академия ректоры, Татарстан фәннәре академиясе академигы. Әле бу бит Максудилар шәҗәрәсенең бер өлеше генә. Киләчәктә дә аларның нәсел җибен никадәр милләтебез өчен янып киеп яшәүче шәхесләребезнең шәҗәрәсен белү, өлкәннәр тарафыннан аңа зур игътибар бирелү, яшьләрдә туган илгә, туган җиргә, телгә, дингә, милләткә мәхәббәт, туганнарга, кан кардәшләргә, рухка, күршеләргә хөрмәт һәм кайгыртучанлык күрсәтеп яшәргә насыйп булса иде. Әле бу бик кыска өлешеңнән izlene başlasan, Satri Maksudilarının bütünesi zor dereceli kişiler iken.
Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Рахмәт.